Бар икән шундый бер мәктәп, анда 28 меңнән артык бала белем ала икән. Һиндстанда шундый хәл. Ничә ел булсалар да китап укырга яратсыннар иде. Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире урынбасары Ләйсән Миңнуллина бүген бездә кунакта. Ләйсән, саумсыз, хуш килдегез. Субханалла, укыйбыз бүген. Тиздән бөтен илебезнең мәктәпләрендә мәктәпләрдә дип сөйнә укырга бару көннәре килеп җитәчәк. Менә бу әлифба китабын кулында тоту юкка гына түгел, бу уку әсбабымы? Әйе, бу уку әсбабы. Бу безнең быелгы төп проектыбыз. Biz нәни дусларыбызга багышлыйбыз инде әлбәттә. 1 сентябрьгә шу китапны чыгардык. Бу без укыган әлифбамы? Әйе, ул элеккеге 1960 елларда аны чыгара башлыйлар һәм быел инде аны эшкәртеп, яңадан иттереп чыгардылар. Аның әле анда QR-код та бар. Аудио нытыңларга була шул QR-код аша. Ләкин рәсемнәре, аның эшләнеше, әлбәттә үзегез күреп торасыз, аның хәтта тышлыгы да барса элеккегечә калган. Без укыган әлифба. Җанга кадерле бер рәсем инде ул. Һәм ул әлифбаны безнең мәктәпләр сатып алалар, шәһәр мәктәпләрдә, районнардан да киләләр. Без хәтта видеода күреп сукланабыз. Менә шул әлифбага нигезләнеп балаларга хәтта махсус язу дәфтәрләре чыга. Аларда бар. Менә 2 төрле шундый махсус дәфтәрләр чыкты. Аларда шу әлифбаның белән бергә сатыла. Безнең өстәл тулы китап, игътибар иттем, ничектер китаплар барсында юка кебек, әллә бу теге психологик рәвештә балалар укысыннар дип балаларга уңайлырак тыңлай уку юкарак китапларны. Ләкин алар төрле форматта, мәсәлән, төрле бизәлеш белән, менә шундый кызыклы безнең бер китабыбыз бар. Быел чыкты, шулай ук бүләккә дә бик яхшы шундый Фәнис Яруллинның әкияте бүләккә бик яхшы булыр иде шундый, әгәр дә Менә Татарстан китап нәшриятына китаплар күп чыккан, без бик яхшы беләбез. Шулай да менә иң мөһимнәренә тукталып үтәс килә. Без бөтенесен сөйләп бетә алмаспыз. Иң мөһимнәреннән кайсыларын аерып әйтер идегез сезнеңчә? Безнең быел менә шулай ук нәниләр өчен шу китап чыкты. Менә мондый Татарстан рәисе каршындагы телләр комиссиясе эше буенча чыга. Бу беренче сыйныфта укучы балалар өчен. Аларга фикерләү, хәтер, сөйләм теле, хайваннар турында вакыт, дөрес уку һәм шундый төп темаларга багышланган бик матур шундый рәсемнәрне. Бала ничә яшьтә китап укырга тиеш икән инде ул? Шундый рәсемнәр белән. Ничә яшьтән нәс китаплар чыгарасыз? Безнең 0+ дип тә андыйлар да бар. Әлбәттә. Монда әле алар күрсәтелмәгән. Менә бусы чуаш телендә. Шушы китап нигезендә чуаш телендә. Башка милләтләргә дә игътибар зур димәк. Әлбәттә. Менә күреп торасыз, монда мари телендә шулай ук разговорник бар. Онсы күрсәтергә буламы? Марлак утырым. Әйе. Һәм безнең проектыбыз булып санала, менә татарча, русча, инглизчә сүзлек. Сөйләүлек. Кесәгә сыя торган гына. Кесәгә сыя торган укучылар өчен дә бик уңайлы. Димәк, белем көне алдыннан сезне кунакка чыгару юкка түгел, күп кенә китаплар мәгърифәт, белем бирү өстендә эшләр өчен махсус чыгарылган. Шулай булып чыга. Әлбәттә. Шуның кадәр күп китап чыга икән, димәк, укучыларыбыз да күп сөенергә. Әлбәттә, без моңа сөенәбез генә һәм без моның өстендә эшлибез. Ләйсән, рәхмәт яусын, эшегез менә бик күп булсын. Әнә һәр вакытта да сез буш кул белән килмисез, һәр вакыт шулай өстәл тутырып, китап белән кызыксындырып торыгыз.